Мин әле генә әйттем, без парламент укуларын сөйләшүләрен әзерләнәбез дип. Һәм шушы парламент сөйләшүләре бөтен илдән төрле специалистлар җыеп, илдән генә түгел, шушы темага белән шөгыльләнгән галимнәр һәм әлбәттә инде безнең төрле җитәкчеләребез дә чакырып, без шушында сөйләшүгә чыгарга әзерләнәбез. Бүгенге көндә шуңа әзерлек бара. Без регионнарга үзебезнең хатларны җибәрдек, алардан тәкъдимнәрне сорап, ул тәкъдимнәрнең бөрелешен инде без алдык. Анда бик кызык тәкъдимнәр, минемчә, гомумән теге туган телне өйрәнү, саклау буенча урыннарда гына түгел, федераль үзәктә дә хәрәкәт булырга тиеш дигән бик әйбәт тәкъдимнәр бар. Без ул тәкъдимнәрнең бөрелешен 22 пункттан торган өлешен Мәгариф министрлыгына да җибәрдек туплап. Алар карарга тиеш, һәм алар ягыннан да бу безнең киләчәк шушындый сөйләшүгә үзләренең тәкъдимнәрен әйтерләр дип ничек алар күз алдылар, ничек алар күрәләр. Чөнки тагын бер тапкыр әйтәм, минем аңлавым һәм минем күзәлләвем буенча туган телләр һәм дәүләт телләре белән республикаларның бары тик республикаларның, регионнарның үзләренә генә шөгыльләнергә калдыру дөрес түгел. Аларның күбесенә ярдәм кирәк. Менә мин ничә тапкыр әйткән булды. Мәсәлән, шул ук әсбәпләр китаплар буенча гына да килгәндә дә безнең бары тик 7 тел буенча гына мәктәп мәгариф системасында федераль реестрга кергән китапларыбыз, әсбәпләребез бар. Калган тагын 24-10 ничә була инде. 17 телнең тел буенча безнең китап әсбәпләре законлаштырылган юк. Шуңа күрә бу мәсьәләдә регионнар үзләре генә китапны чыгару, әсбәпләрен эшләү мәсьәләсендә авыр кымылдыйлар, мөмкинчелекләре юк. Менә Татарстанда мөмкинчелеге бар. Без 1-нче класстан анда 10-нчы класска кадәр бөтен укыту әсбәпләрен эшләдек, ләкин күп халыкларның мөмкинчелеге юк. Шуңа күрә бу мәсьәләдә федераль үзәк ярдәм итәргә тиеш дигән фикердә әйтәсем килә. Әлегә алар бу мәсьәләдә бөтенләй уйламыйлар да. Ул безнең вәкаләт түгел, менә үзләре карасыннар дигән фикердә торалар. Бу дөрес түгел, әлбәттә. Минем уйлавым буенча. Шуңа күрә анда уртага салып сөйләшүче сүзләр бик күп, фикерләр бик күп. Шуңа күрә матур иттереп, акыллы иттереп, бөтен фикерләрне туплап, без шушындый парламент сөйләшүләренә, зур сөйләшүгә чыгарга әзерләнәбез.